Alhamdulillah Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bugün şulayıq S harfini öğrenip getirbiz. Әмәлек үткән дәрестәге S harfindən нәрсәсе белән аерыла. Безнең халыкта сакау дип йөртәләр инде моны. Сә, си, су. Безнең гарәп телендә 3 төрле S harfi бар. Менә үткән дәрестә алган йомшак син, сә, си, су. Сакау, шушы сә, си, су. Безнең телнең очлары өстәге тешләргә әзрәк кенә тиеп, әзгән сызгырган шикелле тавыш чыга инде. Сә, си, су дип. Һәм катысы сады. Са, си, су. Менә буларны бутарга кирәкми, һәм дөрес итеп үз хакларын биреп әйтергә кирәк. Шуңа күрә менә бу очракта безгә укытучылар ярдәм итә. Дөрес әйтәбез, менә юкка. Күрә һәрберебезгә инде укытучы табып, моны төзәтергә кирәк безгә. Әгәр дөрес итеп әйтмәсәк, безнең сүзләребезнең мәгънәсе үзгәрәчәк. Әгәр дә укытучы табырга мөмкинлекләр юк икән инде, ниндидер сәбәпләр аркасында, безнең бит Кур'ан укучылар бар. Шулай Миншау янда, анда Хусари, аларның аудиозаписларын куеп, безгә сүрәне укыганда тыңларга кирәк. Ничек итеп хәрефне әйтәләр, һәм аларга охшатып инде безгә дә әйтергә тырышырга кирәк. Алар әйткәнчәгә ияреп инде, әгәр дә мөмкинчелек юк. Абла иң хәерле юл укытучы белән өйрәнү, чөнки без дөрес әйтәбез дип уйласак та, безнең хаталар калырга мөмкин. Ә укытучы аны күреп инде төзәтә. Хәзер инде без С хәрефен өйрәнеп китербез. Сә, си, су. Тагын бер Сә, си, су. Бәс, сиб, сәм, син, сәмәру. Сәмәру ул агач җимеш бирә бит әле. Мәсәлән, алма агач алма бирә бит. Хәзер көз тәмле алмалар ашыйбыз. Менә шушы җимеш агач биргән ул сәмәр дип атала. Ягъни русча әйтсәк плоды. Сәмәру. Сәмәну. Сәмәну ул бәя. Сән кибеткә бардык икән гарәп илендә. Без сорыйбыз икән, кем сәмән? Бәясе күпме? Ягъни сәмән дип кенә әйтәбез, ул аңлаячак. Бәя дигән сүз. Сәуру. Сәуру ул үгез. Сәубу Сәүб араб теленнән ул күлмәк дип тәрҗемә ителә. Сәйбу, мислу. Мислу ул охшаш, кебек дигән сыман тәрҗемә ителә инде. Муслу, мәсәлу. Кәүсәру. Кәүсәр. Кәүсәрнең ике мәгънәсе бар инде. Ничек муфассирлар әйтә, шушы Кур'ан белгечләре инде, тәфсир кылучылар. Кәүсәр бер мәгънәсе аның шушы елга исеме инде, җәннәттә булачак. Пәйгамбер саллаллаһу рөхсәте белән Аллаһ иң беренче Аллаһтан рөхсәт, аны Пәйгамбер саллаллаһу сөннәтен үтәгән кешеләр инде шушы Кәүсәр елгасыннан ичәчәк. Икенчесе ул бик күп ниъмәтләр инде. Менә инна атайнакал кәүсәр дип әйтә, дөреслекдә без сиңа бик күп ниъмәтләр бирелдек Пәйгамбер саллаллаһу әйтелә. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу бик күп ниъмәтләр бирелде бит инде, ул иң олусы инде шушы Кур'ан иңү. Һәм инде иң зур шәфәгатьче булу кыямәт көндә инде, һәм иң күп өммәте аның өммәте була инде, һәм башка шундый күп ниъмәтләр бирелде инде. Шуңа Кәүсәрнең бер мәгънәсе ул күп ниъмәтләр булу инде. Әксәра. Әксәра иң күбе дигән сүз инде. Юксиру, әсбәтә, юсбиту, истәксәра, ястәксиру, истәсқалә, ястәсқилу. Тагын бер укып чыгыйк. Сә, си, су. Бәс, сиб, сәм, син, сәмәру, сәмәну, сәуру, сәубу, сәйбу, мислу, муслу, мәсәлу, кәүсәру, әксәра, юксиру, әсбәтә, юсбиту, истәксәра, ястәксиру, истәсқалә, ястәсқилу. Һәм менә монда язылган игътибарлы булыгыз, охшаш хәрефләр мин әйткәнемчә, менә бу 3 төрле С хәрефе бар бит инде, шуларны инде дөрес итеп әйтергә кирәк. Менә үткән дәрестә алынган син хәрефе белән бүген алган С хәрефен чагыштыралар монда. Сәмәру, сәмәру. Сәбту, сәпту. Сәлсу, сәлсу. Сәмәру, сәмәру. Сәбту, сәбту. Сәлсу, сәлсу. Менә әгәр дә без дөрес хакын бирмибез икән, безнең
мәгънә үзгәрә. Мәсәлән, сәмәру. Сәмәру аның мәгънәсе уяу булу, төнлә йоктамау. Сәмәр дип атала. Сәмәру нәрсә дидек? Ул җимеш, агач биргән җимеш. Әгәр менә шушы син белән сәне генә бутадык икән, ике төрле ике мәгънә чыга. Берсе инде төнлә йокламау, уяу булу, берсе җимеш бирү. Мәсәлән, сәбту һәм сәпту. Сәпту ул ял итү, эшләмәү дигән сүз. Ягъни инде яумы сәбт дисәң, инде шимбә көне, суббота. Сәпту ул каты, нык, тотыруклы дигән сүз инде. Мәсәлән, сәлсу һәм сәлсу. Мәсәлән, сәлсу ул эшләтү дигән мәгънәгә ия. Әмма ләкин сәлсүнең мин мәгънәсен белмим, словарьлардан да караганым. Әмма ләкин шулай булар кебек инде сүзнең мәгънәсен үзгәртә. Шуңа күрә менә әгәр дә шушы хәрефнең хакын бирмибез икән, безнең инде гомумән мәгънә үзгәрә. Шуңа күрә игътибарлы булып инде тырышырга кирәк, дөрес әйтергә. Хәзер без язылышын карарбыз. Безнең сә хәрефе әзрәк кенә ошаган т хәрефенә. Т хәрефен өйрәнгән идек бит без. Ләкин т хәрефендә безнең 2 нокта, сә хәрефендә 3 нокта. Шулай итеп, менә көймә кебек ясыйбыз да һәм 3 нокта куябыз. Сә хәрефе. Хәзер карыйбыз башында, уртасында ничек языла. Башында, уртасында һәм ахырында. Һәм нокталарына да куеп чыгабыз. Сә, си, су. Tamam, bir nokta хәрефен өйрәнгәч, безгә инде монысын өйрәнү кыен булмый, чөнки бары тик ноктада гына эш. Менә башта, ортада, монда берәр сүз белән дә язып карыйк. Мәсәлән, сәмара, җимеш белән алып карыйк әле. Сә, мим, ра. Сә, мә, ру. Сәмәру. Хәзер сә хәрефен уртага куеп язып карыйк. Мислу, кебек, охшаш. Мислу. Тагын Кәүсәрне язып карыйк. Кәү, сә, ру. Шулай безгә инде хәзер һәрбер хәрефне дәфтәребезгә 3-шәр юл язып чыгарга кирәк. Аннан соң инде шушы яңа сүзләрне дә кайсылар тәрҗемәләрен алдык, безгә шулай ук 3-шәр юл язып кабатларга кирәк. Һәм өйрәнгән хәрефләрне дә шушы яңа сүзләрендә инде бөтенсен 10-шәр кабат укып чыгарга кирәк. Күбрәк укыган сайын, күбрәк язган сайын бу истә калдырырга инде яхшырак, файдалырак булачак. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.